Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген декабрьнең 9-на туры килгән пәнҗешәмбе көнне сезнең белән туры эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек календардагы истәлекле вакыйгаларга күз салып китик. 9 декабрь Россиядә Ватан каһарманнары көне. Бәйрәмнең тарихы 18 гасырга барып тоташа. Патшабикә Екатерина II буйрыгы белән 1769 елда Изге Георгий ордены булдырыла. Бүген Советлар Союзы Россия геройларына, Дан ордены кавалерларына рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Шулай ук бүген халыкара геноцид җинаятеннән һәлак булганнарны искә алу көне. Хәтер көне Берләштерелгән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән 2015 елдан алып үткәрелә. 1884 елның 9 декабрендә Леван Ричардсон ролик конькиларын патентлый. Роликлар моңа кадәр дә була, ләкин Ричардсон йөрү җайланмаларын камилләштерә. 1902 елда беренче роллер-дром ачыла. Ачылыш тантанасында 7000-нән артык кеше катнаша. Заманалар күз алдында үзгәрә. Әле кайчан гына безнең халыкта җүләрдән сырама үзәйтер дигән әйтем бар иде. Ул бүген дә бар. Ләкин сорамыйча да үз хәлләрен түкми-чәчми тышка чыгару бүген гадәти хәлгә әверелде. Социаль челтәрләр моның ап-ачык мисалы. Шулайга киткән икән, әйдәгез Инстаграмга ниләр булган күз салып калыйк. Йылдызлар тормышының иң кызыклы мизгелләре Йылдызлы Инстаграм сәхифәсендә иң-иңнәрен сезнең белән бергәләп күзәтербез. Татар халкы яратып пешерә торган ризыкларның берсе бәлеш. Оста уңган татар кызлары пешерсә, тагын да тәмлерәк була. Уңган кызлар янына батыр егетләр кирәк дигәндәй, эстрада җырчысы Фирдус Тимаев кече улы Кәримгә трактор бүләк иткән. Арбасына кыш бабай бүләкләре дә салынгач, бәхет тагын да түгәрәкләнеп китә. Чын ир егет үсәделәр язучылары. Утыр. Кечкенә Кәрим тракторда йөрсә, берәүләр машинага күчкән. Бу гомумән сирәк күренеш. Бергәләп карыйк әле. Бик ашыкмаучыларга башка төр мөмкинчелекләр дә бар. Ә инде суыкны сизеп алучылар бөтенләй өйдән чыкмаска мөмкин. Инстаграм битләрендә чыршы бизәү бер ай элек башланып китте. Бигрәк тә блогерлар арасында. Ә менә чит илдә өйдә чыршы кую белән генә шикләнмәгәннәр. Хәтта урамда да бәйрәм атмосферасына чумган Инстаграм яңалыклары Йылдызлы Инстаграмда. Бәхетебезгә алай тиз генә үзгәрми торган кыйммәтләр дә бар әле бу дөньяда. Әйтик, матур әдәбият. Ул бүген дә күпләрне үз артыннан ияртә, яхшыга үзгәртә, гомумән дөньяны караңгылыктан аралый. Моның шулай икәнлегенә әле күптән түгел генә нәтиҗә салган ябык әдәби конкурс нәтиҗәләре шандыра. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе тарафыннан игълан ителгән әдәби конкурс турында сөйләшү өчен без бүген студиягә әлеге комиссия әгъзасы, Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллинны чакырдык. Хәерле көн, Рөстәм. Хәерле көн, ишәмсез. Сөйләшү башланганчы, әйдәгез без бер сюжет карап китик әле бу әлеге нигә башланган. Татарстан президенты карамагындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән игълан ителгән әдәби конкурс тәмамланып килә. Туган телебезне саклау һәм үстерү комиссиясе бик күп конкурслар, бик күп бәйгеләр уздыра. Алар һәммәсе дә кирәк, һәммәсе дә безнең өчен кадерле, әмрәким миңа иң якыны шагыйрь буларак язучыларга билгеле әдәби бәйге. Мин монда жюри әгъзасы дә булдым һәм шуңа күрә бик күп әсәрләрне, бик күп авторларның әсәрләрен укырга туры килде.
санамадым төгәл күп микән 500-ге якын автор бугай. Мин аны атна буе, ай буе укыдым да әйтергә була. Беренчедән сөендем беренчедән бик нык сөендем. Чөнки шушы кадәр күп кеше бүген көндә әдәбиятка тартыла. Татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баяту максатыннан конкурслар уздырылып тора, әмма монысы ябык, ягъни жюри әгъзалары әсәрләргә авторларның тәхәллүсе аша гына бәя бирүе һәм акчалата премияның күләме белән аерыла. Иктисади кыенлык кичергән көннәрдә матди стимул бик кирәк. Мин конкурсны язучыларны матди яктан тәэмин итәргә тырышу да дип аңлыйм дигән иде жюри рәисе Иркаил Зайдулла әле игълан ителгән чорда. Язучылар берлеге рәисе итеп сайлангачта фикере үзгәрмәде. 10 номинациянең берсе роман язучыларының гына кем булуы әлегә билгеле түгел. Калганнарының кем булуы әнә шулай конвертларны ачып жюри әгъзалары тарафыннан ачыкланды. Şiir nominasyasında bu. Nuruzbek, şulay Liliya Gıybadulina çaldı. Әдәби конкурс ачышы буларак Лилия Гыйбадуллина иҗатын атасак, үтте инде повесте белән татар әдәбиятына әгерҗидән Наилә Харисова килеп керде. Җиңүчеләр арасында таныш исемнәр дә шактый. Рүзәл Мөхәммәтшин, Илсияр Ихсанова, Марат Кәбиров, Рафис Корбан. Монысы да уңай күренеш. Димәк, өметләр акланган. Әмма конкурска җибәрелгән әсәрләр арасында төрлесен укыдым. Хәтта чилеп эшлеләре дә бар иде дип уртаклашты Факил Сафин. Мин үзем шактый әсәрләр укыдым. Һәм әйтергә кирәк, кызыклы әсәрләр бар. Бик актив һәм өлгер авторлар бар. Кулларында калган авторлар бар. Тәҗрибәле авторлар күренә. Шул вакытта инде бу бәйгенең таләпләренә бик игътибар итмичә, нәрсә бар шуны язып җибәрәм, карагысыз аны дигәнлек, йомшаграк әйберләр дә күп. Һәм инде алар йомшаграк әйберләр, менә минем кулыма эләккәннән 70% шундый. Әдәбият белгече жюри әгъзасы Дания Заһидуллина бу конкурсның максаты әдәбиятка күбрәк кешене, бигрәк тә яшьләрне тарту дип саный. Күбрәк кеше әдәбиятка үз өлешен кертсен, үз яңалыгын алып килсен дигән максат күрәм мин бу конкурста дигән иде. Мин үзем билге куйганда шундый критерийны төп дип таптым. Әлеге әсәр ул бүгенге татар укучысына да, яшь татар укучысына да, әгәр тәрҗемә итеп җиткереп карыйсың икән, башка милләт кешеләренә дә кызыклы булырга тиеш. Заманча һәм үзенең эчтәлеге белән, һәм үзенең формасы белән заманча әсәр булырга тиеш дигән критерий куелды. Тик яңалык алып килү генә җитенкерәми. Нәтиҗәләрдән чыгып, яшьләр дә буа-буарлык дип әйтеп булмый. Тулайым алганда мин уртача тәэсирдә калдым. Менә минем күңелемне җәлеп итеп, шушы әсәр турында берничә көн дәвамында уйланып йөрергә этәргән әсәрләр кызганычки 2-3 тән артмыйдыр кебек тоелды. Менә хикәяләрдә сөйләү өстенлек итә. Сүрәтле тел җитми, сөйләү өстенлек итә. Повестларга килгән вакытта мин үзем авторларның бердән шактый таныш темаларга, шул бәхетсез мәхәббәт тарихына еш мөрәҗәгать итүләрен атап китәр идем. Әсәрләрдә шулай ук сөйләү өстенлек итү сүрәтлелекнең, сүрәтле телнең аз булуына китерә. Моннан тыш менә тормышчанлык, ышандыру дәрәҗәсе җитми. Ә ул исә ясалма сюжет, ясалма геройларны мәйданга чыгаруга китерә. Жюри әгъзалары автор билгеләгән жанр яки номинация белән килешмичә, кайбер әсәрләрнең жанрын һәм номинациясын алыштырды. Роман номинациясенә февраль аенда нәтиҗә ясала. Менә шундый төрле фикерләр конкурска карата. Моңа степ тагын нәрсә әйтергез? Нәрсә диләр әле? Ашаган белми, тураган белә дип әйтәләр. Чөнки сез бит инде кайный торган Казанда кайнысыз, Казан утларында. Әйе, шуннан да менә июль аенда безнең татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Гатафулла Әхмәтов шушындый зур масштаблы конкурсны уздыру теләген әйткән иде. Һәм инде президент хуплау белән башланып китте. Һәм шуннан да без аны географик яктан да әйтегендә оештыру ягыннан ул бик зур нәтиҗәләр бирде. Әйтик, безнең барлыгы 1470 эш килде. Субханалла. Әйе, шуның 15 роман.
Безнең бер гасырдагы ничә роман язылганда исәпләсәк, бу 15 роман инде сан ягыннан бик күп инде. Әлбәттә, жюрига 16 кешедән торган жюри эшләде. Эш бик күп булды. Алар һәммәсе бер әсәрне эшәр кеше укыды. Бер әсәрне Объектив булыр өчен һәм бәхәсләр тусын өчен. Һәм шулай ук инде һәр әсәргә рецензия язылды. Аның әле рецензиялары гына да менә уйлап карагыз, 1473-кә бер эшәр битлек рецензия. Кадәр хезмәт, барысында жюриның эше күп булды. Ахыр чиктә без инде бер утырышта хәйлтербез дип уйлаган идек бәхәсләрне, әмма дә ләкин ул безнең сузылды. Без башта шот бит дип әйтәбез инде, бер кыска исемне чыгарга мәҗбүр булдык. Шуннан шул исемне чыккач, яңадан кабаттан жюрилар шуны кабаттан укып, инде ахыр чиктә бәхәсләр аша, үзебезнең фикерләр аша нәтиҗәгә килдек. Инде бүгенге көндә 9 номинация буенча романнан кала әсәрләр укылды, псевдонимнар белән матбугатка чыгарылды һәм инде менә кичә иң соңгы прозадан хикәя һәм прозаның конвертларын ачтык журналистлар катнашында, телевидение һәм Татар-информ инде без инде объективлыкны күрсәтергә һәр гамәл белән инде җиңүчеләр билгеле булды. Хәзер февраль аена кадәр романнар укылачак. Менә кыскача алганда оештыру моментлары менә шундай. Ачышлар булдымы? Дөресен әйткәндә, конвертларны ачкач бит инде. Исемнәр, без таныш булмаган исемнәр бар. Әйтик, менә озын исемдәге конвертларны барысын да ачтык. Мисал өчен, кичә генә дә менә прозадан да Мөслим районының Бәрәшбаш авылыннан бар иде. Ул инде урынга дәгъва иткән иде хикәяче. Апас районының барын авылыннан, әйме? Булар профессиональ язучылар түгел инде. Профессиональ язучылар түгел, безгә таныш исемнәр түгел. Һәм алар әле чагыштырмача яшьләр. 30-40 яшьләр арасында. Булар инде димәк, бу кешеләр белән дә без эшләргә тиешбез. Чөнки аларның телләре бар, язу сәләте бар һәм инде кызыл. Күзеңне эләккән кешеләр булар. Күзеңне хәзер алар эләктеләр, моңа кадәр билгеле булмаган исемнәр. Димәк инде барлык конвертларында ачыклагач, барлык әсәрләрне әле теге җиңмәгәннәренә карагач, без инде үзебезнең шушы язучылар, авторлар даирәсен киңәйтә алабыз дигән сүз була инде бу. Аннан соң кайбер усал телле журналистлар менә комиссия әгъзалары хөкүмәтнең миллионнарын тараталар, теге Тукай премиясына зуррак бүләкләр бирәләр дигән фикерләр әйтелде. Бу кешеләргә нәрсә дип җавап бирергез? Монда инде татар халкының бөтен мәкаләдә бар инде дөресен әйткәндә. Әмма дә ләкин менә шул казакларны, башкаларны карасак, берәр инде шундый конкурслар җиңүләр булса, андагы котлауларны күрсәгез, ул Facebook'тан, Twitter'да инде. Безгә дә сөенергә кирәк. Шундый әле авторларыбыз бар икән, әдәби әсәрләр бирә ала торган авторларыбыз бар икән, сөенергә кирәк. Җиңүчеләр арасында менә шул кичә прозадан хәзер исемендә төгәл хәтерен Харисова Наилә Әгерҗидән җиңеп чыкты. Башкортстаннан без белмәгән кешеләр җиңеп чыктылар, шактый гына урыннар алдылар. Монда хәтле без беркемне дә белмәде жюрида, миндә. Чөнки барысы да яшерен, ябык иде. Әлбәттә, сөенәбез, бар әдәбият сөючеләр өчен зур яңалык, зур этәргеч тә булган язучылар өчен дә. Аннан соң менә бу бәйге бер менә шу ел эчендә генә калмас дигән әзрәк шиктә бар. Чөнки шуннан да кирәк андай бәйгеләр икән, ул һичшиксез булырга тиеш андай бәйгеләр. Каләм хакын күрсәтер өчен дә, шуннан соң безнең исемнәрне күрсәтер өчен дә, барлар өчен дә. Менә бу быелгы белән генә калмасмы шикләр дигән шик бар. Аның башыннан ук безнең бит инде комиссия матготовча инде аны уйлаганда кирәкме, дөрес эшлибезме дигән сорауларны кат-кат куйды бит инде. Без инде комиссиядәге язучылар, шул Гайла Зайдулла, Разил Вәли, без инде кирәк дип инде безгә аңларга кирәк, менә теге чыннан да язучыларның шул каләм хакларын да әйтеп, аннан соң гадәттә менә бу конкурсны оештыруның бер яхшы ягы шады, бу конкурсында белмәгән кеше калмады. Ул хәтта район муниципаль берәмлекләре аша да таралды, конгресс аша да таралды, мәгариф оешмалары аркылы да таралды. Бөтен матбугат чарасы сөйләде. Моны хәтта менә бу ел гына да ничә регионда булдым Россиянең. Һәр кайда беләләр. Бу конкурсында һәр кайда беләләр. Шуңа катнашучылар да шуң кадәр күп булган дип уйлар икән. Бу безгә төмәннән дә җибәргәннәр инде менә. Анда без күрдек, шул искәлеккән иде. Димәк, нәрсә тунда сөйли, безгә әле оештыра белгәндә, безгә әле соңгы елда бит Казанга чит төбәкләрдән дә килмиләр, килү тукталды. Элекке кебек бит инде Абдурахманов Сәләмовлар Мордовиядан әйтик инде. Хади Такташа, Муса Җәлилләр, Оренбургтанлар бит тукталды. Без аларны да үзебезнең шишмәләрне барларга тиешбез. Һәм менә ул яктан караганда бу бик кирәк иде. Безгә хәзер күзәллау өчен анализларга кирәк. Бу шушы конкурс нәтиҗәсендә генә дә без әзрәк үзебезнең стратегияны булдыра алабыз. Әдәбият барышы, аның таралышы буенча. Инде оештыру өчен да шактый зур чыгымнар сорый. Әмма ләкин ул чыгымнар бары тик шушы конкурста җиңүчеләргә генә бәйле инде. Шуңа күрә, әгәр уйлап карасак,
ул бик кичкенә суммалар булып кала, игътибар итсәк. Әмма дә аның әле ахырда бик нәтиҗәле булачак. Шушы җиңүче әсәрләр безнең Казанлыклар журналында, башка матбугат чараларында, балалар журналларында, Ялкында, Сабантуйда, башкаларында, мәйданнарда басылып чыгачак. Җиңүче әсәрләрне китап нәшриятендә Зур әсәрләрне, зур романнарны. әсәрләрне китап итеп чыгару каралган, электрон вариантларын аудио китап итеп эшләү каралган. Шулай ук радиоларга биреләчәк. Бу инде безнең барыбызның да барлык матбугат чарасында сыйфатлы әсәр белән тәэмин итү дигән сүз. Һәм узакка дигән сүз име ул. Бер Әйе. үтте дә битте генә түгел бит әле. Аннан соң икенчегә дә бар. Бу конкурс икенче бер югарлыкка күтәрә безнең гомумән бәйгеләрне. Менә сезнең кулга килеп кергән 12нче саныгызда бәйге игълан иткәнсез икән. Сабантуй батырлары турында язуга. Һәм анда да саллы гына бүләкләр каралган. Әйе. Димәк, без шушы планканы төшерергә хакыбыз булмаячак инде алга таба да. Әйе, аның менә ул бер яктан гына күренә, конкурс булган, җиңүчеләр бар дип. Әйе. Әмма дә ләкин менә безгә ул бит беренчедән үзем дә язучыларга әйтәм инде, язучыга игътибар кирәк. Бездә талантлы язучылар күп, әмма аларга игътибар җитми. Гонорарлар бит инде бик аз күләмдә. Әмма шушы конкурсларга стимул бирә. Шушы конкурслар аша яхшы гына әсәрләр языла. Чыннан да бик яхшы әсәрләр языла. Алар инде безнең портфельдә була. Димәк инде журналыбызда сыйфатын яхшыртырга мөмкинлек бар дигән сүз. Китап нәшр. Укучылар даирәсендә арттыру мөмкинлеге дигән сүз. Әйе. Аның менә шундый максатлары да бар әле. Күзгә Амин күренә. шулай булсын, алга таба да шундай бәйгеләр, шундай җиңүчеләр булсын һәм әлбәттә журналны көтеп алып, сагынып ала торган укучыларыбыз булсын. Бик зур рәхмәт. Тормышның һәр көненә шөкер итеп, үкенмичә генә яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә сүрешик.